Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилия Бирханова. 7 февральда зәйге эшлекле сәфәр белән Татарстанның икътисад министры Мидхәт Шаһиәхмәтов килде. Шәһәрдә яңа төзелгән объектлар, район тормышы белән таныштырдылар. Визит барышыннан безнең репортаж. Татарстанның икътисад министры Мидхәт Шаһиәхмәтов зәйгә килде. Район белән танышуны ире җитештерү предприятиеләреннән башладылар. Кунакларны бигрәк тә шәһәрдә урнашкан технозаводы кызыксындырды. Чөнки җылылык саклау материалларын җитештерүче завод республика икътисадын үстерүгә зур өлеш кертә. Биредә яңа агро-минераль мамыгын чыгара башлаганнар. Әлеге продукциянең теплицалар өчен әһәмияте зур. Кунаклар Ринат Фәрдиев исемендәге Татар гимназиясендә дә булды. Бина республика программасы буенча капиталь төзекләндерелде. Беренче катта барлык уңайлыклары булган заманча китапханә булдырылган. Наши пищеблоки, значит, работают с полуфабрикатами. Гимназия ашханәсендә булып, мәктәп туклануын оештыру белән дә таныштылар. Аны бәяләү өчен укучыларга әзерләнүче ризыкка дегустациядә үткәрелде. Яңа уку елында мәктәп 300-дән артык укучыны үзгәрешләр белән каршы алды. Һәр катта укучылар өчен ял итү урыннары булдырылган. Яңартылган уку кабинетлары, түгәрәкләр эшчәнлеге белән дә танышырга мөмкин булды. Мидхәт Шаһиәхмәтовны 35-нче бистәдә төзелгән яңа бассейн эшчәнлеге белән дә таныштырдылар. Әлеге микрорайон өчен бу күптән таләп ителгән спорт бинасы. Биредә өлкәннәр, балалар өчен аерым йөзү урыннары булдырылган. Шулай ук заманча тренажер залларының да буш торганы юк ди җитәкчелек. Адилия Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Татарстанның икътисад министры Зәйнең ире предприятиеләре социаль объектлары белән танышканнан соң энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда яңа техникаларга ачкычлар тапшырды. Зәйлеләр 2024 елны яңа техника белән каршы алды. Татарстанның икътисад министры Мидхәт Шаһиәхмәтов тантаналы төстә техника ачкычлары тапшырды. Ул транспорт чараларынан нәтиҗәле файдаланып тырыш хезмәт итәргә чакырды. В рамках национальных проектов вы видите это воочию. Строятся детские сады, школы, ремонтируются социальные объекты, решаются многие вопросы экологии и много-много другое. Разиф Кәримов министрга һәм Татарстан рәисенә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Мы получаем 5 новых автобусов для внутригородских перевозок и передаем компании «Авторитет», которая обслуживает наше население. Трактора получает компания «Благострой», которая обслуживает тоже город. Ежегодно идет обновление автобусов по школьным маршрутам. У нас 21 маршрут, и сегодня все автобусы почти 3-4 года. И в этом году мы обновляем еще 2 автобуса. Районга пассажирлар йөртү өчен 5 ПАЗ автобусы тапшырылды. 2 мәктәп яңа техникалы булды. Благострой ширкәтенә 2 трактор бирелде. 2 авыл җирлек башлыкларына автомобиль ачкычлары тапшырылды. Яңа ашыгыч ярдәм машинасы ачкычын Үзәк дәваханә баш табибы алды. Вручается главному врачу Государственного автономного учреждения здравоохранения Заинская центральная районная больница. Адилия Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Зәйдә 2023 ел социаль-икътисади үсеш йомгаклары һәм 2024 елга бурычлар буенча район советының 37-нче сессиясе узды. Анда Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, икътисад министры Мидхәт Шаһиәхмәтов һәм башка мәртәбәле кунаклар катнашты. Район советы утырышы хакында тулырак киләсе сюжетта. Зәйдә район советы сессиясе энергетик мәдәният сараенда ире җитештерү предприятиеләре һәм авыл хуҗалыгы тармагы эшчәнлеген чагылдырган электрон күргәзмәдән башланды. Һәр тармак җитәкчесе 2023 ел эшчәнлеге уңышлары белән таныштырды. Шулай ук районда гуманитар ярдәм әзерләү чараларын чагылдырган күргәзмәдә эшләде. Сессиянең пленар өлеше энергетик мәдәният йорты залында дәвам итте. Узган елда районның социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре 2024 елга планнар турында төп доклад белән район башлыгы Разиф Кәримов чыгыш ясады. Нашими приоритетами были и остаются социальное благополучие людей, экономические и общественно-политическая стабильность в обществе. Мы успешно реализуем все намеченные национальные проекты, республиканские и муниципальные программы, нацеленные на повышение качества жизни людей. Министр районның ире уйышмалар эшчәнлегенә уңай бәя бирде. Зәйлеләргә нәтиҗәле эшләре өчен рәхмәт белдерде. Киләчәктә дә район һәм шәһәр халкының тормыш-көнкүрешен яхшырту өчен башкарылачак барлык мәсьәләләрнең уңышлы хәл ителәчәгенә ышаныч белдерде.
республиканың иктисадына Зай районы бик зур өлеш кертә. Зай районы безнең өчен промышленный регион дип атарга кирәк. Зай халкы бик тырыш халык. Алар белән шулар алга барырга бөтен шул көчен шуна куялар инде. Утырыш бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Мидхат Шаһиәхмәтов район башлыгы Разиф Кәримовка Россия Федерациясе авыл хуҗалыгы министрлыгының мактау грамотасын тапшырды. Икмәк кабул итү предприятиесе башкарма директоры Рифкат Фәрдиев ТАССРга 100 ел медале белән бүләкләнде. Район финанс бюджет палатасы рәисе Павел Байрашев Татарстан Республикасының атказанган икътисадчысы исемен алды. Югары Пәнәче авыл җирлеге башлыгы Мөнир Туктаровка Татарстан Республикасы рәисе рәхмәтен тапшырдылар. Тырыш хезмәт куючылар министрлар кабинетының рәхмәт хатлары Татарстан Республикасы икътисад министрлыгы мактау грамотасына лаек булдылар. Шулай ук Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутатлары Олег Морозов һәм Айдар Метшин кулыннан рәхмәт хатлары алдылар. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зейгә республиканың янгын сөндерүчеләре җыелды. Көньяк-көнчыгыш районнарыннан 13 команда җитезлектә сыналды. Ярышта безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Санаулы вакыт эчендә юл һәлакәтендә зыян күрүчегә ярдәм күрсәтергә кирәк. Янгын сөндерүчеләр арасында булган бәйге шартлары шундый. Республиканың көньяк-көнчыгыш районнарында хезмәт куючылар Зәйдә ярышты. Безнең районны исә 88-нче янгын сөндерү бүлеге яклады. Количество участников, значит, 4 человека, один старший, руководитель тушения ликвидации чрезвычайной ситуации. И 3 человека уже ему помогают. 13 командада юл һәлакәтендә зыян күрүчеләрне транспорттан чыгара һәм медицина хезмәте килеп җиткәнче беренче ярдәмне күрсәтә. Все эти работы нам знакомые, мы их выполняли. Надеемся на победу. Көчле буран, кар дими янгын сөндерүчеләрнең барысы да куелган биремнәрне төгәл үтәргә тырыша. Чөнки тормышта да теләсә нинди шартларда ярдәм күрсәтергә туры килә үзләренә. Всегда боевая готовность личного состава, любой, так скажем, время дня и ночи, в любое время минуты, в любой момент может поступить сообщение, что вот в этом году связывается, что вот ухудшение погодных условий, увеличивается количество дорожно-транспортных происшествий, и наше реагирование на разблокировку, деблокировку, значит, подразделениями уезжается, чтобы личный состав всегда был готов. Ярышларның теоретик өлешендә янгын сөндерүчеләр җитез генә башкарып чыкты. 20 минут эчендә хезмәтне саклау, техник һәм тактик әзерлек, шулай ук зыян күрүчеләргә беренче медицина ярдәме күрсәтү буенча 12 сорауга җавап бирделәр. Һәр сынауны таләпчән жюри күзәтте. Республика ярышларында Зәйнең янгын сөндерүчеләре 2нче урынны яулады. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. 2023 елдан Татарстанда фельдшер ярдәмчесе проекты эшли башлады. Әлеге программага Зәй районы үзәк дәваханәсе дә кушылды. Авыллардагы фельдшер-акушерлык пунктларында хәзер кеше шәфкать туташлары да хезмәт күрсәтәчәк. Үзәк дәваханәдә алар белән очрашу узды. Авыл җирлекләрендәге фельдшер-акушерлык пунктларында хәзер фельдшер ярдәмчеләре кеше шәфкать туташлары эшли башлаячак. 4 ай дәвамында алар махсус укуларда булдылар. Имтихан тапшырып, таныклык белән 1 февральдән үз эшләренә керештеләр. Зилә Максимова югары мәлем авылы халкына хезмәт күрсәтәчәк. Яңа вазифадан куркып калмаган, чөнки тәҗрибәле фельдшер белән бергә эшләячәк. Югары мәлем фельдшер Талипова Раиля Рафиковна, ул бик тә белемле, тәҗрибәле, инде 30 ел эшли үзенең урынында. Ал халкы бик ярата һәм хөрмәт итә аны. Мин шундый фельдшер белән эшләвемә бик шатмын. Фельдшер ярдәмчеләре халыкны диспансерлаштыруның беренче этабын үткәрүдә, документлар тутыруда, аз хәрәкәтләнүче пациентларны күзәтүдә ярдәм итәчәк. Аларның бурычы шулай ук интернетта эшләү, билгеле бер күрсәткечләрне участок терапевтына дәваханәгә җибәрү. В их обязанности входит уход за тяжелобольными пациентами, помощь фельдшеру при диспансеризации, измерение артериального давления, глазного давления, температуры. Также проводит перепись населения, проводит диспансеризацию, флюорографию. Кеше шәфкать туташларын үзәк дәвахана баш табибы Айдар Фатыхов та тәбрикләде. Җаваплы хезмәтләрендә уңышлар теләп тантаналы төстә бейджиклар тапшырды. Во благо населения нашего района делать свою профессиональную работу профессионально, достойно и красиво. У вас практически такие же права, почти такие же права, как у фельдшеров. Вы будете, еще раз говорю, участвовать в профилактических осмотрах, то есть подготовке больных к профилактическому осмотру.
буенча халыкка 46 фельдшер акушерлык пункты хезмәт күрсәтә, шуның 17-сендә кеше шәфкать туташлары эшли башлады. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Кыш быел үзенең мәшәкатьле булуын аеруча сиздерде. Бар дөньяны аппак кар күмде. Бигрәк тә үз йортлары белән яшәүчеләр өчен кыенлыклар тудырды. Зей яшьләре волонтерлар төркеменә берләшеп, ялгыз яшәүче, физик мөмкинлеге чикле кешеләргә каршы тартуда булышлык итә. Иске Зей бистәсендәге тимурчылар белән без дә аралашып кайттык. Дәресләр тәмамлангач кулларына көрәк алып, беренче мәктәп укучылары кар көрәргә чыга. Ялгыз яшәүчеләр, физик мөмкинлекләре чиклеләргә махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләренә ярдәм итәләр. Йорт тирәләрен чистартып, физик эш белән бергә яхшы гамәл дә кылалар. Көчле кар буран Иске Зейдә яшәүче Екатерина һәм Сергей Гадельшиннарның йортын түбәсенә кадәр күмеп киткән. Өлкәннәрнең үзләренә йортка керү өчен сукмак салу да бик кыен. Неожиданно, конечно, радостно, конечно, приятно. Большая помощь от ребятишек. Ярты сәгать эчендә йорт тирәсен чистартып та куйдылар. Укучылар яхшы гамәл кылудан күңелләре күтәрелеп, ярдәм итүдән җан рәхәтлеге алалар. Без әбигә ярдәм итәбез, кар чистартырга монда килдек. Безне дә чакырттылар, без күңел белән монда килдек, бу әбигә булышырга. Әби үзне анарга авыр. Эш тәмамлангач, Екатерина әби укучыларны тәмле конфетлар белән сыйлады. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Шуның белән хәбәрләр чыгарылышы төгәлләнде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булышам, исән сау булыгыз.